Мадина. Стикер. Детский сад, Рус балалары шушы гади сөйлем телен бик тиз отып калалар. Аларга татар тел дәресләренә йөрү бик ошый. Зурускаш, минем футбол мауша буласым килә. Мечтаю, что у меня работа хорошая была. Стать академиком. Тукай, кто такой? Это татарский писатель. Молодец. А что он написал? Какие произведения ты его знаешь? Он сказку Шурале написал. Большой и чуть-чуть тоже страшный. Hello, my name is Kalim. My surname is Khadif. I am 5 years old. Вокруг шарика. Прыг, прыг, прыг. Jump, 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 jump. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Остановились. Стряхнули ножки свои. Стряхнули ножки. Университет. Evet, dürüst. Neydi? Kışkıne. Et matur. Matur. Hem ne bu neresi? Аю. Dürüst. Neydi? Ayu. Kışkıne. Нәрсә ашарга яратасың? Ас. Тагын әниең нәрсәләр пешерә иде? Ботка. Ботка пешерә. Нәрсә ясыйсың? Машиналар ясыйм, ассимиляция ясыйм, милмира, чәчәкләр ясыйм. Монысы ләлә чәчәге, а монысы кыңгырау чәчәге. Ләлә чәчәген кызыл төсле карандаш белән ясыйм, а кыңгырау чәчәген зәңгәр төсле карандаш белән. Балаларны башка милләт халыклары белән, аларның традициялары, мәдәнияте белән таныштырырга һәрдаим таныштырабыз. Син безнең Татарстанның президентын беләсеңме? Әйе. Исеме ул? Миннеханов һәм Путин. Путин ул Ага. нәрсәне? Российская Федерация. Әйе, Россия Федерациясе президенты. Enjoy good meal. Thank you. Тәмле булсын. Рәхмәт. Приятного аппетита. Спасибо. Давайте вместе подумаем, как мы можем реке помочь поправиться быстрее. Что для этого ей нужно? Фрукты и овощи. А почему именно фрукты и овощи?